Дәгъвачы интернет ошағына шәһәр шитендә төзергә уйлаган йорт проектын ясау өчен архитекторга заказ биргән. Архитектор белән шартнамә төзелмәгән, бары тик телефонда үзара язышу, шулай ук түләү турында фотолар гына бар. Заказчы җавапчыдан йорт проекты өчен түләнгән сумманы нигезсез алынган акча буларак кире кайтаруын сорый. Җавапчы исә дәгъва белән килешми һәм эш башкарылган, үзенә күчерелгән акчалар әлеге эш өчен түләү булып тора дип раслый. Хезмәт күрсәтү турында шартнамәләр иҗтимагый тормышның барлык өлкәләрендә дә киң таралган. Без еш кына формальлекне соңракка калдырып, телдән генә ясалган килешүләрне үтәргә ашыгабыз. Бу очракта дөрес итеп сөйләшүләр алып бару һәм телдән килешенгәннәргә язма форма бирү бик мөһим. Шартнамә төзү ишәгенә хезмәт күрсәтү, суд практикасында еш була торган күренеш. Заказчы белән язмача шартнамә төзү мәҗбүриме? Я әйтик, бары тик счет белән генә дә шикләнеп булачакмы? Нинди шартнамәне хаклы рәвештә төзелгән дип санарга була? Буларны бүген судья Әнәс Нуриев тикшерәчәк. Барыгызны басуыгызны сорыйм, суд килә. Барыгызда утырыгыз. Нигезсез байыган өчен 60 мең сум күләмендә акча, шит акчалардан файдаланган өчен 419 сум 18 тиен күләмендә процентларын түләттерү, шулай ук 2012 сум 58 тиен күләмендә түләнгән дәүләт пошлинасын кайтару турында гражданка Габдрахманова Гөлназ Илгиз кызының Филатов Нияз Гояс улына карата дәгъвасы буенча граждан эше карала. Сәркәтип якларның килү турында хәбәр итегез. Хөрмәтле суд, процесста катнашучы якларга хәбәр ителде. Алар бүгенге утырышта катнашалар. Суд утырышы беркетмәсе аудиоязма чараларын кулланып алып барыла. Рәхмәт. Суд процесста катнашучыларның шәхесен билгеләргә тиеш. Документларыгызны суд тәртибе аша тапшырыгыз. Яклар, сезгә сезнең процессуаль хокукларыгыз һәм йөкләмәләрегез аңлатылды. Үтенешләмәләрегез бармы? Үтенешләмәләр юк. Хөрмәтле суд, безнең үтенешләмә бар. Без архитектура проектына экспертиза ясау турында үтенешләмә бирәбез. Экспертиза нәтиҗәсендә эшкә кагылышлы нинди мәгълүматлар ачыкланачак? Без дәгъвачы нәкъ менә безнең проект белән әлеге йортын төзи дигән сорауга җавап бирәчәкбез. Әлеге экспертиза нәтиҗәләре белән. Дәгъвачы сезнең фикерегез? Без каршы киләбез, хөрмәтле суд. Суд урында киңәшләшкәч, архитектура проектына экспертизасын ясау үтенешләмәсен канәгатьләндерә. Эксперт каршында йорт җавапчы проекты буенча төзелүен ачыклау буенча сорау куелачак. Шуның белән әлеге процесс тамам. Процесс 1 айга кечиктерәчәк. Барыгызны басуыгызны сорыйм, суд килә. Барыгызда утырыгыз. Процессны дәвам итәбез. Яклар, үтенешләмәләр бармы? Үтенешләмәләр юк. Үтенешләмәләр юк. Аңлашылды. Судка ышанасызмы? Кире кагылар юкмы? Кире кагылар юк, судка ышанабыз. Кире кагылар юк, судка ышанабыз. Суд эшне асылы буенча карауга күчә. Дәгъвачы, сез үзегезнең дәгъва таләпләрен хуплыйсызмы? Әйе, хуплыйм. Аңлашылды. Җавапчы, сез дәгъва таләпләрен таныйсызмы? Әлбәттә юк. Аңлашылды. Дәгъвачы, рәхим итегез, үз позициягызны аңлатыгыз. Хөрмәтле суд, мин күптән инде үз беседкасы мангалы булган үз йортым турында хыяллана идем. Хыялымдагы йортның проектын әзерләргә ышанычлы белгеч эзләдем, сойландым. Танышларым киңәше белән ниһаять таптым. Аны танышлары да аңа проект ясаткан булганнар, фоторәсемнәрен карадым. Аны озак еллар эшли диделәр. Үзенчәлекләрен барсында яхшы беләм һәм иң мөһиме материаллар өчен әз чыгымлы проект төзергә ярдәм итәчәк диделәр.
Әлбәттә, мин үземнең шәһәр читендәге йортымның проектын әлеге архитекторга заказ бирергә булдым. Икебезнең дә вакыт юк иде, очраша алмадык. Без аның белән телефон аша шалтыратыштык, проект буенча киңәшләштек. Соңыннан ул миңа үзенең электрон адресына йортның якынча проектын җибәрергә сорады. Инде эскизлар әзер булгач, мин аңа ярты сумманы түләдем, соңрак калган сумманы түләдем. Проект буенча эшкә керештек дидегез. Бу эшкә нәрсәләр кергән иде? Җавапчының эше берничә этаптан торырга тиеш иде. Беренчесе ул техник заданиеларны формалаштыру төрле вариантта, проектны алдан әзерләү һәм инде төзелеш бригадасына сыйфатлы йорт төзер өчен әзер проект тапшыру. Дәгъвачы шартнама төзелгән идеме? Төзелгән булса, нинди формада төзелгән иде? Бөтен эштә шунда шул, шартнама төзелмәде, үзара язышуына бар. Ничек соң сез дәгъвачы күрешмичә дә, шартнама төземичә дә акча түләдегез соң? Мин эшлим, минем вакытым булмады. Әмма ул акчамны кире кайтарырга һәм ул алдакчаны белән ничек язарга куярга мөмкинме? Дәгъвачы беренчедән кешене гаепләгәндә саграк булыгыз. Икенчедән язма формасына килгәндә шартнама безнең язмача я телдән төзелергә мөмкин. Ләкин гражданнар арасындагы алыш-биреш гамәлләре 10 000 сумнан артса, ул шартнама гади язма формада төзелергә тиеш. Әгәр дә гади язма рәвештә шартнама төзелмәгән булса, сез шаһитлар күрсәтмәләреннән мәхрүм ителәсез. Һәм инде эшкә килгәндә, сезгә нәрсә ошамады? Йорт проекты ошамадымы, яки бу йортны төзү сроклары ошамадымы? Әгәр дә алар миңа тулы проектны биргән булсалар, бәлкем ошаганда булыр иде. Ул бит миңа якынча проект кына җибәрде. Алары да мин теләгәнчә булмады. Сроклар турында әйтмим дә инде. Нинди сүз инде бу тагын? Мин бит сезгә алдан җибәрдем. Без сезнең белән сөйләштек. Сез мине ашыктыргач, мин сезгә бөтен проектларны өлешләп җибәреп бардым. Аннары сез миңа әйттегез, тизрәк төзү эшләрен башларга кирәк дип. Мине бары дәлилләрем бар, менә WhatsApp'та барысына чыгардым бит мин. Дәгъвачы, менә җавапчы үзенең позициясендә сез проектны үзегез хупладыгыз дип раслый. Шулаймы ул? Әйтер инде ул, минем дә кәефем төрле була. Мин гомумән әйткәндә бу эшләрнең бәяләре арттырылган дип уйлыйм. Менә минем күршеләрем бар. Алар бик белемле кешеләр. Алар да проект буенча йорт төзиләр. Ләкин минекенә караганда 3 тапкыр кимрәк түләделәр. Әгәр дә миңа да үз вакытында тиешле берәр инде киңәш биргән булсалар, мин дә аларча эшләгән булыр идем. Сезгә бит бер типтагы йорт проекты кирәк түгел иде, ә махсус индивидуаль проект кирәк иде. Менә бит менә барысы да язылган менә монда. Аңлашылды. Дәгъвачы әйтегез әле. Эшләнеп бетмәгән, сез әйтмешли, эшләнеп бетмәгән проект буенча йорт төзеләме? Йорт төзелә, күптән эшләр башланды инде. Минем проект буенча. Җавапчы, нинди проект буенча төзелә? Минем үземнең проект буенча яңа архитектор эзләргә минем вакытымда, акчамда юк. Аннан хөрмәтле суд, миңа әлеге архитекторны материал өчен чыгымлы проект ясап бирә дип киңәш иттеләр. Сез күрсәгез иде, ул миңа нинди проектлар җибәрде. Аның исәбе буенча бик кыйбатка чыга иде ул. Мин аны йорт салырдай хәлдә түгел. Аңлашылды. Сез акчаны ничек түләдегез һәм гомумән нинди сума килеп чыкты? Акчаларны мин җавапчының картасына җибәрдем. Проект бәясе 60 000 сум иде. Башта мин ярты бәяне түләдем. Аннан инде бер атна вакыт эчендә калган сумманы түләдем. Түләгән сурәтләре бар. Сез судка хәтле бәхәсне тыныч юл белән җайга салырга теләдегезме? Әлбәттә, мин җавапчыга дәгъва юлладым. Үземнең акчамны кире кайтаруны сорадым. Ләкин миңа акчаны кире кайтаручы булмады. Дәгъвачы аңлашылды. Сез тагын нәрсәдә булса өстисезме? Хөрмәтле суд, мин үз вәкилемне тыңлавыгызны сорыйм. Рәхмәт, утырыгыз. Хөрмәтле суд, дәгъва гаризасында бәян ителгән дәгъва таләпләрен канәгатьләндерүегезне сорыйбыз. Җавапчының нигезсез акча алу турында судка аңлатабыз. Законда, башка хукукый актларда, алыш-бирештә билгеләнмәгән нигезләр буенча башка зат хисабына мөлкәт булдыру яки саклау нигезсез баю. Әйе, ышаныч белдерүче әлеге архитекторга йорт проектына заказ бирергә теләге бар иде.
Ләкин барысы да фикер алышу стадиясында тукталып калды. Алар арасында хәтта шартнама да төзелмәгән. Җавапчының үзара язышкан булулары, шуларны кычкырып утырулары бер нәрсәне дә расламый. Әйтегез әле, барысы да фикер алышу стадиясында ук тукталгач, ни өчен соң дәгъвачы акча түләгәнсең? Ышаныч белдерүчем алар уртак бер фикергә килә алырлар дип өметләнде. Һәм заказ бирергә дә әзер иде. Ләкин барлык килешкәннәрне җавапчы үтәмәде. Без хәтта проектны да күрмәдек. Ул безгә заказлы хат белән йорт проектын җибәрәм дип, проектный документацияларны җибәрәм дип әйткән иде. Ләкин хатны да күрмәдек, проектны да күрмәдек. Нигезсез алынган акчаларны ирекле рәвештә кире кайтару турындагы таләп җавапчы тарафыннан үтәлмәде. Мин сезгә берни дә кайтарырга тиеш түгел. Җавапчы, сезгә сүз биреләчәк. Хөрмәтле суд, бу очракта Россия Федерация Граждан кодексының 395 статьясын искә алып китәсе килә. Шул статья нигезендә чит акчаларны законсыз тотып калып, аларны кире кайтарып бирүдән баш тартып, аларның түләнү вакытын башкача озайтып, я башка зат исәбенә аларны нигезсез алып, яки саклап, алардан файдаланган өчен бу акчалар суммасына процентлар түләнергә тиеш. Шулай итеп, югарыдан бәян ителгәннәр нигезендә судтан, җавапчыдан нигезсез баю суммасын һәм чит акчалар белән файдаланган өчен процентларны түләттерүегезне сорыйбыз. Дәгъвачы вәкиле сезнең беттеме? Әлегә бетте, хөрмәтле суд. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы, сезгә сүз бирелә. Рәхмәт итегез. Хөрмәтле суд, әлбәттә мин дәгъваны танымыйм. Чөнки мин үз эшемне сыйфатлы итеп һәм тиешле вакытта эшләдем. Һәрбер хезмәт әлбәттә түләнергә тиеш. Без бит инде барыбыз да эш кешеләре, буш вакытларыбыз юк. Мин акчаны җибәргәч, мин инде аны 7 кеше дип уйлап, формальлек белән вакытны озакка сузмаска дип дигән фикергә килеп, бөтен эшне башларга булдым. Мин аңа төрле проектлар җибәрдем. Ошол проектларны карап, үзе төзәтмәләр кертте. Һәм дә инде тиешле суммасында сөйләштек. Йортның нигезен стенаны салганда барысы да әйбәт иде. Әмма дә ләкин анда берничә вакыт узгач, миңа дәгъвачы хезмәт күрсәтелмәгән дип саныйм, акчаны кире кайтарырга таләп итәм дигән сүзләр язды. Йорт проекты турында фикер алышканда сез ничек аралаштыгыз? Без аңа белән беренче тапкыр шалтыратыштык. Булай күп очракта электрон почта аркылы һәм WhatsApp аркылы аралаштык. Ул миңа үзенә ошаган проектларны җибәрде. Мин шуларны карап, туплап, уртак фикергә килдек. Һәм бергә эшли башладык. Сезнең дәгъвачы белән язышканнар сокландымы? Аның буенча сезнең йорт проектын ясауга ризалык бирүегез, хезмәтегезнең сроклары, суммасы аңлашыламы? Әлбәттә, менә WhatsApp аркылы язышканнар бетере бар. Тапшырыргамы? Так, суд секретаре башы тапшырыгыз. Бу бер нәрсәне дә аңлатмый, язмаша безнең шартнама төзелмәде. Җавапчы, дәвам итегез. Соңгы этапта мин сезгә хезмәт күрсәтү буенча шартнама төзергә тәкъдим иттем. Әмма дә ләкин сездән беринде җавап булмады. Сез шул проектларыгызны җибәрүне дәвам иттегез. Иң мөһиме, йорт минем проект буенча төзелә. Ул минем проект, сезнеке түгел. Хөрмәтле суд, йорт минем проект буенча төзелүен раслар өчен архитектура проектына экспертиза ясатырга үтенечнамә бирелгән иде. Шуның өчен бирегә эксперт күрсәтмәләрен тыңлар өчен экспертны чакыруыгызны сорыйм. Каршы киләбез, хөрмәтле суд. Россия Федерация Граждан кодексының 162 статьясы нигезендә алыш-биреш гамәлләренең гади язма рәвешен үтәмәү, якларны бәхәс килеп чыккан очракта алыш-биреш гамәлләренең һәм аларның шартларын раслау өчен шаһидлар күрсәтмәләре китерү хукукыннан мәхрүм ителә. Хөрмәтле суд, дәгъвачы вәкиленә аңлатып үтәсем килә. Бу очракта әлеге күрсәтмәләр шаһит күрсәтмәләре булып тормый, чөнки эксперт безнең очракта
Ышаныч белдерүчемнең проекты кулланылуын һәм проектның сыйфатлы башкарылганы турында аңлатачак. Үтенечләрегез канәгатьләндерелә. Җавапчы эшкә кагылышлы тагын нәрсә әйтә аласыз? Минем бетте хөрмәтле суд вәкилемне тыңлавыгызны сорыйм. Рәхмәт, утырыгыз. Трибунага узыгыз. Хөрмәтле суд, без дәгъваны танымыйбыз. Дәгъвачының хокуклары бозылмаган дип саныйбыз. Ышаныч белдерүчем проектны ясаган, шуның өчен акча алган. Россия Федерациясы Граждан кодексының 432 статьясының 1 пункты нигезендә, әгәр яклар арасында шартнамәнең барлык мөһим шартлары буенча килешүгә ирешелгән булса, шартнама төзелгән дип санала. Ышаныч белдерүчем белән дәгъвачының язышуыннан без йорт проектына заказ бирүе турында, аның суммасы турында, сроклары турында килешү ирешелгәнен күрәбез. Әгәр бер документ рәвешендә шартнама төзелмәгән булса, бу әле шартнама төзелмәгән дигән сүз түгел. Законда түләүле хезмәт күрсәтү шартнамасына мәҗбүри таләпләр юк. Аңа карата Россия Федерациясы Граждан кодексының 158-163 статьясында каралган кагыйдәләр кулланыла. Шуңа бәйле рәвештә хезмәт күрсәтү шартнамасы түбәндәге очракларның берсендә язма рәвештә төзелгән дип санала. Беренчесе, әгәр хатлар алышу шул исәптән электрон хатлар алышу рәвешендә төзелгән булса, мондый документларда оферта һәм акцепт билгеләре булырга һәм шартнама буенча якларның нәрсәдән чыгуларын дөрес итеп билгеләргә мөмкинлек бирергә тиеш. Икенчесе, язма тәкъдимгә җавап итеп дәгъвачының шартнаманы үтәү буенча гамәлләр кылган булса. Акча алган вакытта үзара язышу барлык килеп чыккан нәтиҗәләре белән түләү хезмәтләре күрсәтелү шартнамасына әверелә. Якларның үз-үзләрен тотышыннан шартнама төзү теләге булуы күренеп торган очракта да шартнама төзелгән дип санала. Өстәвенә бездә эксперт бәяләмәсе дә бар, хөрмәтле суд. Экспертны сорауыгызны үтенәбез. Рәхмәт, утырыгыз. Экспертны чакырабыз, трибунага узыгыз. Үзегез белән таныштырыгыз. Хөрмәтле суд, мин Садриева Лилия Гомәр кызы, белгечләр компаниясе эксперты. Әлеге эш буенча судка нәрсә аңлата аласыз? Йорт проектлары сызымнар һәм исәп-хисап җыелмасы гына түгел, ул йорт төзү өчен җентекләп эшләнгән күрсәтмә. Күргәнегезчә, җавапчы тарафыннан безгә берничә сорау куелган иде. Без аларга җавап бирдек һәм барысы да эксперт бәяләмәсендә күрсәтелде. Хәзерге вакытта дәгъвачының йорты нәкъ менә җавапчы тарафыннан төзелгән проект буенча эшләнүен без раслыйбыз. Якларның сораулары бармы? Экспертка карата. Сорауларыбыз юк. Юк, сорауларыбыз юк. Рәхмәт, утырыгыз. Якларның тагын өстәмә аңлатмалары бармы? Өстәмә аңлатмаларыбыз юк. Аңлашылды. Җавапчы. Әйе, бар. Дәгъвачы тарафыннан күчерелгән акчалар нигезсез байы була алмый дип саныйбыз. Рәхмәт. Шуның белән эшне асылы буенча карау тамамланды. Судта фикер алышуга күчә. Яклар, Таләпләрне хуплыйбыз. Таләпләрне канәгатьләндерүгә каршы киләбез. аңлашылды. Суд карар кабул итү өчен киңәшмә бүлмәсенә китә. Барыгызында басуыгызны сорыйм, суд килә. Россия Федерациясы исеме белән карар игълан ителә. Суд карары. Нигезсез байыган өчен акча, чит акчалардан файдаланган өчен процентларны түләтү турында Габдрахманова Гөлназ Илгиз кызының Филатов Нияз Гаяз улына карата дәгъва таләпләрен канәгатьләндерүдән баш тартырга. Суд карарына яклар тарафыннан апелляция тәртибендә карар чыгарган суд аша бер ай эчендә шикаят бирелергә мөмкин. Яклар, сезгә суд карары аңлашылдымы? Аңлашылды. Рәхмәт. Шуның белән процесс тамам. Бүгенге көннең өчен барлыгы үзара күрешмичә генә төрле мессенджерлар аша аралашу. WhatsApp, Telegram. Мондый аралашу нәтиҗәсендә юридик әһәмияткә ия гамәлләр дә кылынырга мөмкин. Граждан кодексының 432-434 статьясы нигезендә бу гамәлләр оферта һәм акцепт дип билгеләнергә мөмкин. Ләкин моның өчен шартнаманы яклар тарафыннан үтәлүе дә кирәк.